Абдулла Алиш, Шукмар белән Тукмар. Бер әбинең ике әтәше булган. Бу әтәшләрнең берсе ак, берсе кара икән. Ул аларның икесен дә бер тигез ярата икән. Әтәшләр күп вакытларын сугышып үткәрәләр. Сугышырга тотынсалар, канга батып бетәләр икән. Ак әтәшне әби Шукмар дип кушкан, карасын Тукмар дип атаган. Шукмар шукырга бик оста, ә Тукмар бик оста тукмый икән. Әби ашатырга тотынса, «Җимне миңа әзрәк бирдең! Ник минем өлешемә кердең?» дип кычкырыша башлыйлар икән әтәшләр. Әйтешеп кенә калмыйлар икән. Шунда ук сугыша да башлыйлар икән. Шукмары канга батырганчы шукырга, Тукмары күгәрткәнче Тукмарга тотына икән. Бер көнне бу әтәшләр шулай бик каты кычкырышканнар һәм канга батканчы сугышканнар. Әбинең моны күреп бик ачуы килгән. «Буларны нишләтим икән?» дигән. Тегеләрне бик каты орышкан, сугышмаска кушкан. Тегеләр әби алдында бераз тынычланып торганнар да, әби аларның күзләреннән югалгач, тагын сугышырга тотынганнар. Әби килеп җитсә, Шукмар исемле ак әтәш йөгереп килеп, «Әби, карале! Тукмарың тукмый, башымны күгәртеп бетерде!» дип әләкли икән. Тукмар исемле кара әтәш тә энесеннән калышмый. «Башымны карале, әби! Шукмарың шуқый, канаты бетерде!» ди икән. Әби аларның әләкләүләреннән дә тойган. Ул бер сүз дә әйтмәгән. Тукмарны култыгына кыстырган да каядыр күтәреп киткән. «Суярга алып китә ахыры мине!» дип курыккан Тукмар. Ләкин әби аны күршеләргә генә кертеп торган. Ул әтәш шунда 3 кич кунган. Ялгыз калгач Шукмарга бик күңелсез булган. Аның күңеле тулган. Юнләп ашый да, эчә дә алмаган. «Тукмарны алып кайтсана! Инде бер дә сугышмас идек!» ди икән. «Ярый!» дигән әби. «Алып кайтсам кайтыйм. Әгәр тагын сугыша торган булсагыз, ул вакыт тотам да берегезне бөтенләй юк итәм!» дип куркытып куйган һәм күршедәге Тукмарны алып кайткан. Тукмар да Шукмарны бик сагынган булган. Алар күптәннән бирле күрешмәгән туганнар төсле кычаклашып исәнләшкәннәр һәм киләчәктә бер дә сугышмаска сүз бирешкәннәр. Хәзер инде алар бик тату яшиләр икән. Тик аларга кушылган исемнәр генә аларның электәге шуклыкларын күрсәтеп, исләренә төшереп тора икән.